صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سبابا الله أكبر الله أكبر. Barcha maqtovlarimiz, rahmatlarimiz, şükürlerimiz bizni yoktan bar qilib bu dunyoga ko'rkam qiyofatli etib yaratib, yuraklarimizga iymon nurini soluvchi, birdan bir ibodatga loyiq bo'lgan zot bizni shu ko'rkam dunyoga yetkazuvchi buyuk Robbimizga Alloh subhanahu va taolaga erishsa edi. Suyukli Rasulimiz payg'ambarimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'e savatlarımız, selamlarımız erişip, indi bizge onun artından yerip, onun ümmetinden bulup, onun şefaatine şara nasip etse idi. Bugün Muharrem ayının indi 24. günü. Bugün inşallah Teala biz sizin bilen indi keşkine şaktan bizden devetilerimiz söylegen kıssalar turunda, yani İbrahim aleyhisselam'ın kıssaları turunda söyleşirmiz. Gümmen İbrahim aleyhisselam şunday unikalni kişi, unikalni peygamber. Bu şunday peygamber kim başta özü toğaçtan soň etisi bilen sınaldı. Asıgından soň indi özünün balası bilen sınaldı. Yani bilgenimizce indi peygamberimiz İbrahim aleyhisselam şunday gaileden tuğdu, onun atası sınlar yasavşıydı. Его отец был человеком, который делал идолы и продавал, и за счет этого жил. Авторитетным, шундай хурматка лайык булган, одним из известных был семей. Мен шушы гаиләдә Аллах субхanahu ва таала шушы безнең пәйгамбәребезне сайлады. Һәм Ибраһим алейхиссалам атасы белән беренче сынау үтте. Соңыннан соң инде үзе улы булгачтан соң инде беләбез, ничек ул үзенең улы белән Qurban yılaları kirip gitti. Менә шушында үзенең улы белән ничек сыналды, үзенең улын шалырга тиеш булды. Инде бу вакытта да ул үзенең баласы белән әти кеше буларак сыналды. Шулай ук бу пәйгамбер, кайсы пәйгамбер бер үзенең халкына каршы чыгарга туры килде. Бу пәйгамбер бер үзенең патшасына, әмиренә, ягъни үзе шушында булган властька каршы чыгарга туры килде. Bu peygamber kim bir özünün tuğan yağından çıgarga, kitirge doğru kildi. Bu peygamber kim bir özü başka şit, halkka, devlette yaşarga doğru kildi. Bu peygamber kim özünün hatının hem balasın, kırı şulde, bir nesede üsmegen, yaşamayan hayvan birinde, yaşamayan jirde özünün balaların kaldırga doğru kilgen bu peygamber. Менә бүген без сезнең белән шуның белән турында бу тормышыбызда ничек бу кыйссалар белән яшәргә икән? Нинди күзаллап, ничек күзаллап була икән? Иң беренчесе инде әйтергә кирәк, кайчан Ибраһим алейхиссалам шушы сыннарга идолопоклонничествога каршы чыкты. Бөтен халык шушы сыннарга табына иде. Шундый хәйлә кылып бөтен сыннарны караңгылыкта ватып, шушы зур балтаны, шушы иң зур сынга идолга элеп куйгачтан соң инде икенче көнне халык күргәчтән соң бу Ибраһим эше генә дип әйткәчтән соң ул әйтте. Дөреслектә сез ничек табынырсыз бу идолларга, ничек сыннарга бу табынырсыз, кайчан алар үзләре дә саклый алмый. Бәлки менә шушы иң зур сын калганнарын ваткан дигәчтәсең. Ләкин аның халкы аны шушы эшеннән соң Аның шақыруына, изги шақыруына, ақыллы шақыруына баш тарттылар. Инде соңыннан соң алар монарга Ибраһим алейхиссаламга зур жаза бирергә теләделәр. Нишләделәр? Менә шушы зур җиргә зур казу баз ясап, шушында утын ташыдылар. Шуның хәтле ки, алар берсен-берсенә әйттеләр, утын ташыгыз, халык шуның хәтле менә бу эшкә ябырылды. Хәтта кайбер әйтелә ки, кайбер өйләрдә алар хәтта ашарга да пешермиләр иде. Утыннарын каяп баралар иде? Ибраһим алейхиссаламны яндырыр өчен ясала торган шушы учакка. Инде хөрмәтле җәмәгать, бүгенге көнебездә әгәр дә менә без яшибез, менә шушы үзебезнең җирлегебездә. Кайда кызганычка каршы таралган төрле вахшилык,
Әлбәттә, яхшы яклар да бар, әмма дә ләкин без күрәбез. Кызганычка каршы күп начарлык та кылына. Кызларыбыз, апаларыбыз, сеңелләребез, туганнарыбыз, күршеләребез шишенгән ялангач. Шуның артыннан икенче вахшилык тарала. Гаиләләр бозыла, таркала. Балалар тәртипсезлеккә өйрәнелә. Эчкечелек тарала. Аракы эчеп, тегесе монысын эчеп, үтерешләр тарала, урлашлар тарала, хыянәт тарала. Хәтта без менә мусламаннар эчмәсәк, төрле җүнсезлек кылмасак та, безнең арабызда ышаныч бетә. Ягъни шушындый вахшилык. Инде кызганычка каршы менә шушындый бер интернетта шундый бер язуга юлыктым. Дагестан славится своим гостеприимством, а Казань славится своими женщинами дигән. Мин башта аңламадым, ничек инде Казань славится своими женщинами. Аннан соң кирештән карагачтан соң безгә ул сизелмидер бәлки. Ну, менә Асиновода кемнәр йөриләр, менә МСМга чыгып баралар. Менә без һәр көнне без барабыз. Менә шушы МСМ буйлап без күрәбез. Кемнәр Мәскәү якларыннан, Екатеринбург, якларыннан менә бу средний европейский Мәскәү ягыннан, то есть часть европейской России выезжает в сторону әйбер, бу якка востокка таба, нигә таба, то алар менә Казанны үтмичә генә үткитсәләр, менә шушы МСМ белән үтергә, объездной дорога белән үтергә тиеш булалар. Менә шушында кызганычка менә аңлашылды. Бу менә шушының турында әйтә икән, что анда һәрбер 100 метр сайын кызлар басып тора. Үзләрен сата торган кызлар. Алар әйтәләр, что менә буны без күрәбез Казанда гына. Менә без уезжаем, ул җыри, ул монда теге дальнобойщик тегендә монда җыри. Вот Казан, оказывается, алар арасында славится менә шушы әйбер белән. Кызганычка каршы, нигәдер ул бөтен җирләрдә теге бетелгән, бетмәгән бу җирдә бик сирәк, ә бездә, оказывается, ул бик каты, көчле. Һәм дә инде без менә Асинова мәхәлләсе буларак, бу безнең янда, менә бу безнең тирә. Бу без моның күпмедер гынахасын без үзебезгә алып барабыз. Инде менә без балалар белән шушыннан лагерьлар ниләр оештыргандан иткәндә дә төрле ниләр, без барабыз менә шушы Татарстанның иң гүзәл җирләренең берсе менә шушы Голубой озерога. Без атнасына 3 тапкыр үтәбез. Шуңа күрә дә теге әйтмәгез, хәзрәт каян белеп бетерә буларны дип. Менә шулар арасында, хәтта ки менә гарәпләр арасында ислам дине таралганчы, шушы вахшилык, хатын-кызлар үзен-үзе сату 7 төрле бар, 7-10 төрле бар. Төрле способлар белән. Хатын-кызлар менә үзләрен сатканда өйләренә флаг куялар. Что бу өйдә менә шушындый кыз, шушындый способ белән, шушындый ни белән шөгыльләнә. Способлар төрле, 7-10 төрле. Кызыл булса мондый способ, әйбер булса мондый, яшел булса мондый. Менә шушындый әйбер, менә безнең менә монда шушында юлда флаг белән басып торалар. Чыгып бийләр, әйтмим дә, чыгып анда теге шишүнләрен, ниләрен, уже теге флаглар куеп, ниләр куеп. Кызганычка каршы менә бу. Менә шунларга каршы чыга башласаң, менә мин бер-ике теге ничә хөрмәтле кешеләр арасында о әйтәр, бөтенсе, хәзрәт, әгәр дә син башлыйсың икән, всё. Анда өстәт кешеләр торалар, ниталар, всё. Шуңа күрә хөрмәтле җәмәгать, дуга кылыйк, ни кылыйк. Менә бу Ибраһим алейхиссалам ничек үзенең халкына каршы чыгып, һәм менә шушында үзенең көчен, ягъни нинди үзенең теге бесстрашный икән күрсәтү дә, тәвәккәллеге дә бер үзе булды. Менә сез, без беребез ниндидер кешеләр арасында бер яхшы фикер таратырга булса, хәбәтен кеше каршы булса, бу нинди көч кирәк? Бу нинди ныклык кирәк? Нинди устойчивый булырга кирәк? Ибраһим алейхиссалам шушы халкына изгелек таратканда шушындый үзенең тәвәккәллеге белән һәм үзенең шушы бесстрашиесе белән нителде, каралды. Соңыннан соң кайчан Ибраһим алейхиссалам инде шушы утка ыргыткан вакытында, кайчан шушы зур ушакны җыйдылар, айлар буе, көннәр буе җыйдылар, шушында Ибраһим алейхиссаламны ушакка ыргытырга теләделәр, ләкин ыргыта алмадылар, килеп булмады янына. Килеп булмады янына, шуның хәтле каты кызу булды. Шуңыннан соң аларга шайтан мәгънун килеп, шушынарга аларга хәбәр әйтте, сез катапульта ясагыз, һәм шушы катапульта аша аны ыргытыгыз диде. Алар шундук җыелып катапульта ясап, Ибраһим алейхиссаламны шушында ыргыттылар. Инде беләбез, шунда Ибраһим алейхиссалам янына Җибраил алейхиссалам ошып барганда килде. Һәм үзенең ярдәмен итте. Ибраһим алейхиссалам, Аллаһ субханаһу ва тааля безнең халатыбыз турында хәбәрдар. Инде мин нәрсәди?
Allah Teala'dan gina kötəm di. Hasbunallahu ve ni'mal vakil. Allah subhanahu ve Teala en yaxşı nəsə qaravşı, самый лучший попечитель. Biz onlardan ümid ita bildik. Hem Allah subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de de aytib, otqa aytdı. Ya Ud, ya An-Nar. Peygamberimiz İbrahim'ga selam bul. Yani salkın, bert bul, salkın bul. Hem selam bul, yani tınış bul. Yani şu kızı Ud onlarga fayda ketirilik kirisinçe. Şunday saf havalı bul. Indi İbrahim aleyhisselam şuşunda oşup barğaçtan düşkəştənsin. Şuşunda otның onlarga nindir lezzetli, yani tınışlığın gördü, duydu. Hem ot onlarga bir ninde ziyan getirmedi. Köpme günler yattı, köpme günler yandı, köpme neler yandı. Şuşunda kişiler ot yanında bulganda göre almadılar. Onlar uyladılar işte İbrahim aleyhisselam söz garel. Lakin bir vakitne Namrud gördü işte ot içinde iki kişi oturup tura. Birisi İbrahim aleyhisselam, birisi İbrahim aleyhisselam'a oşağan. Hem şu vakitte ol aytdı, tüzügüz mine qaraytırgan приспособление başına. Birip qaradı, hem gördü iki kişi. Ol aytdı, sen çığa alasın mı? O aytdı, ey çığam. Men şundan İbrahim aleyhisselam çıktı. Senin bilen kim idi di? Ol aytdı, benim bilen ferişte, nindi ışık feriştesi. Чтобы nişlemedi, mine köngülsüz bulmasın için. Da takoy stepeni Allah subhanahu ve teala onlarga jengillik erdi. Hatta onlarga ot içinde degen nişketimdi. Skuşni bulmasın için ferişteni de jiberdi. Hem sonundan soň indi şuşa Namrudның şuşa vakittagi patşanın şuşunday gadeti var ya. Ol kuzuluklar, kuzu jirlerde yaşaydır ya. Alar oňuşni jiyip alalar edi, hem saklaylar edi. Чтобы kır jetkenden soň satır için. Hem şu vakitte İbrahim aleyhisselamga da özünün muhtaçlığı bilen to'g'ri keldi şu Namrud qarşısına basırga. Hem Namrud qarşısına basqaç, tansın şu Namrudның yılası var idi. Her bir kişiye ol aytadır, kim senin Rabbin? Hem özün Rabbi deb ayttirgandan soň, yani Namrud sen bizning Rabbimiz degandan soň ibadat, yani şu secde kıldırtadır özüne. Mana İbrahim aleyhisselam kelgachdan soň senin senin Rabbin degachdan soň ol aytdi, menim Rabbim kim bizni xoliq qildi, yaratdi. Kim quyosh bilan, yani quyosh bilan idora ete, hem o'limni hem nini jonni beruvchi deydi. Shundan so'ng u aytdi, men sening Robbing, men tilasam jonni beram, tilasam jonni olam deydi. Men dey tilasam dey kundan dey tun yasovchi dey. Shundan so'ng u aytdi, apkeligiz menga iki kishini, iki jazo qilinirga tegish bo'lgan kishini. U aytdi, "Misan o'tirigiz, Mısın isen kaldırığız dedi. Jabığız bütün terazelerini dedi. Mindi karanğı indirişi, mindi kıyaşını yabuşu, kıyaşını düşürüşü dedi. Sonra İbrahim aleyhisselam mınamında peygamberlerinin intellektual yağından bulganda, bir yağından, mudris yağından da bulgan yağı görünen, hikmeti görünen. Ol neşede, eğer de sen benim Rabbim dey, ölünü tiriltüşü dey. Yani men şu o'tirganni tirildi. Agar da sen Rabbing quyosh bilan netishidi, menim Rabbim dey quyosh kun shig'ishdan dey chiqarib kun botishga botiruvchi dey. Agar da sen quyoshning Rabbisi bo'lsa, kun botishdan chiqar, kun shig'ishga yoqir dey. Выведи солнце из запада dey. Яги моның аның көченә юк. Шуннан соң ул аны куып чыгарып булды. Yani менә монда да İbrahim aleyhisselam mına şu vakitte şu tiran zamanında, tirani zamanında şu tiranga karşı hak söz etti. Nindi kişi bularga kirek? Чтобы sen bir özün şunday zor kişke iya bulgan, любой vakitte kişini ötergen, любой vakitte kişinin canın şibin hatlı da nitmegen, qaramagan, nişek şunday kişiге sen hak sözün aytırsan. Бүгінгі күнде біз деген шетіп айтайын, қорқыныш hatta үйде отырып, жылы үйде отырып тіге интернетте бір нәрсе жазсаң да, әп кетіп баралар сразу. Her bir kişi 5 тапкыр, 10 тапкыр ойлай, нәрсе язырға, нәрсе эшләргә. Бу әлхамдулилlah, бу яхшы bir жақтан. Әмма да ләкин мен шушындай тіге хақсыз кешегә, тиран кешегә, кеше булган кешегә хакыйкатьне иңдерә белү, әйтә белү, бу шундый зур эш. Uylab qarayk, fikirlik İbrahim aleyhisselamda nindi tevekkellik zor güç bulgan. Endi soňundan soň İbrahim aleyhisselam özünden şuşa Namruddan ketgeçten soň
үзенең гаиләсе белән шушы туган ягыннан чыгып китәргә мәҗбүр була. Ул бөтенләй шит булган, бөтен икенче нигә дәүләткә китәргә мәҗбүр була. Шунда ук аны зур сынаулар үтеп китә. Зур сынаулар көтә. Бу шулай ук зур тәвәккәллегеңне синең. Ягъни син кайчан бер үзең, синең артыңда бер кем юк, синең әти-әниң дә саклаучы, туганнарың да, дусларың да, синең артыңда бер кем юк, бер Аллаһыдан кала. Кайчан аның белән ниндидер авырлык килсә, ул һәр вакытта кемгә Аллаһ Тәгалә әйтте: "Хасбуналлаһу ва ни'мал вакил." И Аллаһ Тәгалә иң яхшы караучы, Аллаһ Тәгалә иң яхшы синең турында уйлаучы, фикерләүче. Әгәр дә без бүгенге көндә үзебезнең туганнарыбызгамы, ниндидер властьта булган дусларыбызгамы, ниндидер байлыкларыбызгамы нигезләнә башласак, ышана башласак, безгә ярдәм итерләр авыр булса ни булса дип, ягъни бу ышанычлы нигез түгел. Бу нигез тиз юкка чыгучы. Ышанырга кирәк, тәвәккәллек кылырга Аллаһ Тәгаләгә. Кайчан Ибраһим алейхиссалам шушы чит илләргә чыгып китте, ул аны тойды, ул аны белде. Һәм тәвәккәллекнең иң яхшы үрнәген безгә күрсәтте. Кайчан ул үзенең баласын Хаҗар белән Исмаил алейхиссаламны үзенең шушы шүлдә, шушы бер нәрсәдә үсмәгән җирлектә үзенең баласын калдырырга туры килде. Аллаһ Тәгалә иңдергәчтән соң, калдыр дигәчтән соң, хатыны сорады: "Син моны үзеңнән чыгып әйтәсең, әллә инде Раббың куштымы?" дигәчтән соң, "Раббым кушты" дигәчтән соң, Хаҗар анабыз да, ягъни ул да әйтте: Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллек. Ягъни ул да бер нәрсәдән дә туймыйча, нитмичә, шушыннарда үзенең ирен кушканын кабул итте, Аллаһысын кушканын кабул итте һәм Аллаһ Тәгалә тулысы белән тәвәккәллек кылды. Нинди әти кеше һәм нинди әни кеше. Дөреслектә без үзебезнең гаиләбездә менә шулай яшәтик. Иң беренче урында әти кешенең дә, әни кешенең дә, хатынның да, атаның да, ирдең дә беренче урында һәр вакытта Аллаһ Тәгалә булырга тиеш. Әгәр дә беренче урында гаилә дөрес төзелсә, һәр вакытта Аллаһ Тәгаләне сайлавы өстен булса, синең өчен Аллаһ Тәгалә нәрсәләр инде сайлаган булса, сиңа инде сайларга урын юк. Инде гаиләңнең ныклыгын, балаларының тәрбия булуын, тәфикле булуын теләсәң, инде шушы Аллаһ Тәгаләнең дөрес урынына куеп белү кирәк. Аллаһ Тәгалә беренче һәм аның сайлавы өстенрәк синең сайлавыңнан. Менә бу Пәйгамбәребез Ибраһим алейхиссалам безгә зур үрнәк, тәвәккәллек үрнәге. Бу тормышта безнең бер нәрсә генә булмасын, нинди генә авырлык булсын, нинди генә хәсрәт булсын, нинди генә безнең каршыбызда ниндидер авырлык, преграда булсын, без һәр вакытта Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләргә тиешбез. Без һәр вакытта белергә тиешбез: Аллаһ Тәгалә сине якласа, сиңа беркем дә зыян китерә алмый. Аллаһ Тәгалә сиңа зыян китерсә, сине анардан беркем дә коткара алмый. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, инде без белергә тиешбез: любой эшне эшләгәндә, һәрбер ниндидер бер эшне эшләгәндә, без беренче Аллаһыдан сорарга тиешбез. Хәтта ботинкабыздагы ниндидер бер шнур сүтелсә дә, хәтта ниндидер бер кичкенә эшне эшләгәндә дә, без Аллаһ Тәгаләнең моңа эшләргә көчен сорарга тиешбез. Инде тәвәккәллекләребезне арттырырга тиешбез. Инде, хөрмәтле җәмәгать, әйткән сүзләрем гөнаһыдан булмыйча, инде әйткән сүзләрем йөрәкләребезгә үтеп китеп, шушы сүзләр белән гамәлләргә иншаллаһ Тәгалә ашырга насыйп итсә иде. Тәвәккәллек кылып, Аллаһ Тәгалә безне шушы гөнаһлардан, җүнсезлекләрдән арындырып, көннән-көн хәерлеккә, изгелеккә омтылырга насыйп итсә иде. Инде Ибраһим алейхиссалам шикелле шушы авырлыклар үткәндә сабырлыклар белән, тәвәккәллекләр белән үтәргә насыйп итсә иде.